театрға еш үйребіз, біздің балалар бек яраталар сіздің театрны. Енді бүтін спектакльдарыңызда да болып біттік деп әйтірге болады. Корея театры мен әйтер едім, ол заманша театр. Чөнки һәрбер спектакль ниндидер яңалык алып килә, ниндидер үзгәрешләр алып килә. Һәрбер спектакльдә ниндидер яңалык без күрәбез һәм актуальлек гел бар. Бу сезон безнең исебездә яңа күп чыккан спектакльләр белән калды. Һәм дә инде хикмәт әкиятләре белән без Грозный шәһәренә барып кайттык һәм тагын бер зур вакыйга Орликин фестиваленә барып, 2 зур дәрәҗәдәге дипломга лаек булып кайттык. Алла бирсә, киләсе сезонга да шундый кәефләр белән килеп керебез дип ышанып калам. Siz яңадан безнең белән. Нинди генә каршылыклар булмасын, театр сәнгате һәр вакытта тире, һәр вакытта исән һәм һәр вакытта ул татар халкын башка безнең милләтләрне дә театр сәнгате берләштерә. Шулай итеп без бер-беребезне кадерләп, алга таба да бергә иҗат итсәк, очрашып торсак, сезгә дә, безгә дә театр илһам чыганагы булыр иде. Рәхмәт безнең белән булуыгызга.